Сәлам дуслар, изге Рамазан айы тәмамланды. Су спорт түрләре буенча дөнья чемпионаты башланды. Әҗәйнең инде 2нче айы да ахырына таба бара. Әлеге яңалыкларны сез барыгыз да бик яхшы беләсез. Ә без әзерләгәннәрен әлегә юк. Беләсегез килсә, бездән аерылмагыз. Эфирда шоу-биз һәм без башлыйбыз. Бүгінгі тапшыруда сіз не үшін Салаватның концертларға тінне әзірләнуі, Ранил Нуриевның ғайләсі ишәйгәне, Илназ Сафиуллинның не үшін жер участығын сатуы, хәтта Мөнир Рахмаевның ипы ашқаны турында да білерсіз. Қызықсындыру уятты ма? Алайса, киттік. Быйыл Салаватның 27-нче концерт сезоны 26 июльдән башланып китәчәк. Ай буе әзерлек төнлә барган. Тик менә алар ни өчен төнлә үткәрелә? Әлеге сорауга төркемнең бер агзасы булайрак җавап бирде. Рамазан айы бит. Изге айыбызны хөрмәт итеп, ифтардан соң гына җыелдык һәм репетициялар башладык. Алар исә төнге 1-гә 2-гә кадәр дәвам итә. Без үз чиратыбызда егетләргә бары тик көч һәм сабырлык кына телибез. Beraber barağımızda. Üsteli de yalğışın ayak, şeyi sıvanıp bitken. Yalğız şeyinin de deme yok, eşinedin seni sürgirken. Gönderim şulay uzarmagil, seni gine kütüp. Yalğızın üsteli yanında, sıvıngan şeyler ışık. Ранил Нуриевның ғайләсе ишәйді. Ә хәзер күзләрен шар, құлакларын тырпайтқан кызлар тынычланыгыз. Ранил өйләнмәде, ул әлегә буйдаклар рәтендә. Аларның ғайләсен исә Боня ишәйткән. Боня ул Йоркширский терьер тукымындагы эт. Бер ай элек ул 3 кешеккә тормыш бүләк итте. Хәзер аларга инде 1 айдан артык. Алар бик шук һәм шаян. Тиздән инде хуҗалар да эзли башларбыз. Ә әлегә тагын 1 ай бездә яшәячәкләр дип сөйләде Ранил. Yıraklarga gittim sina üşitemdi, oşu yazmışlarga yolağıp. Yıraklarga gittim sina üşitemdi, oşu yazmışlarga yolağıp. Soqmaqlarda Kolları paratılağan izler, Küzgü yağmurlarda yuvalır. Soqmaqlarda kolları paratılağan izler, Küzgü yağmurlarda yuvalır. Сиңа түгел үз-үзіме üşitkenne, Yıllar uzgaşkına oңладым. Сиңа түгел үз-үзіме üşitkenne, Yıllar uzgaşkına oңладым. Үткәннәргә Mene yine de aldadım. Ütkenlerge gire yolları yok diye, Üz-üzümene yine de aldadım. Кем кая, ә кызлар укырга.
Айгөл Рахимова һәм Гүзәлем бер югары белем алдылар инде. Быел тагын укырга керергә булганнар. Узган ел Айгөл Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетының театр факультетын тәмамлады. Бер ел ял иткәннән соң ул янә укырга Казан федераль университетының икътисад һәм финанслар идарә итү институтына керергә булган. Ә Гүзәлем исә киресенчә, икътисад факультетын тәмамлап, мәдәният һәм сәнгать университетының Венера Ганиева җитәкләгән җыр бүлегенә керергә йөри. Укыгыз, кызлар, укыгыз. Ленин бабайыбыз юкка гына әйтеп калдырмагандыр бит бу сүзләрне. Кайсылары кием кибетен ача, кайсылары бәйрәм оештыру агентлыгын, ә менә Мөнир май айларында Мисырдан ял итеп көй җыеп кайтканнан соң калганнардан кискен аерылырга булган. Ул хәләл ит сату кибетен ачырга планлаштыра. Тик әлегә ул ипе гына ачкан, ләкин кибетнең эшен башлап җибәрергә дә ярак калмаган инде. Яратам дип әйтмим, әйтмим сагынуларым. Күңел түрендә саклыйм, хисем сиңа табынуларым. Минем хискә тиңләшерлек сүзләр әле язылмаган. Нинди сүзләр табыйм сиңа әйтер өчен. Сүзләр генә көчсез аңлатырга минем сөйөк өчен. Нинди сүзләр табыйм сиңа әйтер өчен. Сүзләр генә көчсез аңлатырга минем сөйөк өчен. Дуслар, кемдә булса үзенә Казаннан ерак булмаган җир участогын эзлиме? Эзләсәгез, Илназ Сафиуллинга мөрәҗәгать итегез. Автор башкаручы күптән түгел генә алган җирне сатырга булган. Ни өчен дип сорыйсызмы? Торыр җирем бар. Аны мин ел ярым элек күчемсез милек буларак алган идем. Хәзер исә бизнеска акча кирәк. Шуңа күрә сатам да дип комментарий бирде лирик җырчыбыз. Аннан тыш игъланда барлык коммуникацияларда бар. 7 суты җир, янында гына урман, күл һәм кошлар сайрый. Ә мунчага салынган фундамент бүләккә дип язган Илназ. Су буенда ялгыз аккош кайрылган канатлары, канатларны кайыра ул айрылу газаплары. Айрылмагыз, айрылмагыз, булса да сәбәпләре. Канатларны кайыра ул айрылу сәгатьләре. Шит кошны бар итмәс аккош, ялгыз канат какса да. Без дә бергә була алмабыз, сулар үргә акса да. Менә дигән яңалык. Гөлдәния Хәйруллина тиздән икенче тапкыр әби булачак. Алла бирсә, октябрь айларында гаиләбез тулыланырга тора, дип шатлыклы хәбәрен җиткерде безгә аның кызы Лилия. Искезгә төшерәбез. Аның беренче баласына Кәримгә инде 1 яшьтә 4 ай. Табиблар әйтүенчә, икенчесе дә малай була.
Canım bu yolsa Mehabbetini bulgelerge Bir kiminin de kokuyu Tibrek suyu bişiginde Kungul sazlarım bilen Beylemini yüreğine Oynar nazlarım bilen MTV Production компаниясы Илгерәйне Аю белән дуслаштырган. Әйе, Аю белән Пар булсын дөньялары клибы тиздән дөнья күрәчәк. Тик ул башкалардан кискен аерылып торачак. Әлегә серләр сер булып калсын. Ә хәзер без сезгә киләчәк клипның тизерен тәкъдим итәбез. Авылга. Җәй айында бу сүзләрне яшырак ишетергә туры килә. Радиодан, телевизордан, яисә иптәшләрдән дисеңме, әлеге җырны башкаручы эссе төркеменең оешканына быел 10 ел. Шушы дистә ел эчендә аларның тормышында нәрсәләр үзгәргәне, киләсе планнары турында беренчеләрдән беләсегез килсә, безнең кайнар репортажны карагыз. Selam dostlar, efirda şou biz. Bugün biz sizning bilan kviz bo'lmaga keldik. Mening yordamchilarim bo'lib Professor İlyasov hamda endi Doktor Valiyev. Yigitlar, siz hazırmı? Hazır elbette. Qo'llaringizni yudingizmi? Yuduq, spirtlangan. Qo'llar spirtlangan, holatlar hazır. Ham biz boshlaymiz. Efirda şou biz ketdik. Представьте, что вы некий доктор, который путешествует по мирам. И в одну прекрасную ночь после путешествия вы попадаете в непонятную для вас лабораторию. Вы теряете память и абсолютно ничего не можете вспомнить. Поэтому ваша основная цель – разобраться, кто вы, где вы находитесь и как открыть входную дверь обратно, чтобы вернуться в свою машину и продолжить путешествие. На это у вас будет ровно час, потому что через 60 минут по истории ваша машина должна вернуться в свой мир без вас. Вам надо успеть. Bizning bir gana saat yigitlar, siz hazırmı? Belki. Yok. Operatsiyani boshlaymizmi, yo'qmi? Boshlarga vaqt aytamiz. Boshlarga vaqt ozod ketdik. Нәрсә эшлибез, yigitlar? Niye sening variantlaring? Sikirga kerak. Oylat seniki? Qochirga kerak. Oylat sen ishlaysan. Men bir ochqich topdim mana. O't yondi. Shu ochqichni topdik. Shu ochqich yordamida biz menimcha mana shu zamokni ochamiz. Oşa alırmiken İpteş İlyasov eligi zamokni. Aha, to'g'ri keldi. To'g'ri keldi dey. Mexanizm ketdi. Şaltır dey. Oyrat İlyasov. Yigitash. To'xtali, sen boshimni bo'tamading. Yigitlar, siz bilasizmi, sizning ofitsial turkumingiz bor VKontakte saytida. Bor edi. Bilaydik. Lekin siz unda o'tirmaysiz, bo'g'aymi? Yo'qdan kirgan yo'q, indirsin aytganda o'tirib.
Менә мин кіріп шықтым, һәм білесізме мен анда нәрсә күрдем, нәрсә оқыдым. Ну-ка. Білесіңіз келеме? Эссе төркеме 2005 елда кавышкан һәм барлыкка килгән. Димәк, Безнең вариантлар берсе дә дөрес булмады, ме? Шулаймы? юк, сезнең вариантларыгыз берсе дә дөрес булмады һәм димәк, быел сезгә 10 ел юбилей булырга тиеш иде. Ләкин ул булмаячак. Безгә 10 ел. Нет. Әйдә, юбилей концертыбызды кылабыз. Юбилей Бөтен Татарстан буйлап 10 концерт ясыйбыз. Теге Салават абый ясаган кебек. 10 концертта ничә җырыгызны җырлыйсыз? Гомумән сезнең ничә җырыгыз бар? кем санаган инде аны. Булай. Теге беренче альбомда 17 иде монда. 16 иде. 16 бәлки. И соңгысында дип. 16 бір 40-тан артык бардыр инде. 40-тан артык яртысын син яздың инде. Ая дуэтлар, мойлар. Дуэтлар, муэтлар бар әле. Кемнәр белән җырланган ул дуэтлар? Иркә белән бар. Ирке, Ландышник Наҗанова белән. Андыш, Венера Хатовна, Альбина, Альбина. Симбел, Мия сүзе генә бар Сымбыл белән. Пума. Пума, икенче Пуманы күргән имәл. Үзе биткән. Ничә альбомыгыз дөнья күрде сезнең? Беләсезме, менә 3 альбом җыелды, икесе дөнья күрде. Берсен чыгармадык әле. Чыгарырга уйлыйсызмы соң? Юк, чыкмый торсын. Шул Нигә чыкмый торсын? Безнең тамашачыларны бер генә сорау борчый, эссе төркеме ул бармы? Я, мин бу сорауга бер төрле җавап бирәм, ничә булмасын, каясын диген әйтәм. Но белмим, әлегә без тынып торабыз. Ошарга сорамый. Бар. Булсын әйе. Булсын дигән. Булачак әйме? Димәк сез Каясын диген әйтәм. вокаль дискотекаларны кыздырып, үзегезнең тике-тике җырларыгызны җырлаячаксыз. Сез үзегезнең беренче уртак җырыгызны хәтерлисезме? Тута. Айратның варианты. Беренче җыр иде тик күренмәк күземә. Ния синең вариантың? Дөрес, Соңгы уртак җырыгыз? Күләгәләр. дөрес, күләгәләр. Икенче җыр кыз бала иде. 5 балл. Икенче җыр кыз бала иде, аннары башланды сиңа кирәк түгел. Ал суга кирәк, ләйсәмгә кирәк. Калганнары инде хәтләп бетергән. Анда шуны хәтләп бик күп җырлар язылды. Нияс, сиңа сорау, сезнең барлыгы ничә клип бар? Санап карыйк, сиңа Үзебез төшергән кирәк. поездда бар. Официаль клиплар, санап карыйк. Сиңа кирәк түгел. Төнге яңгыр Мәхәббәт ул синең шикелле. шикелле. 3, 4 дип әйтик. 4 клип, юбилей буларак, бәлки сез 5нче клипыгызны төшерерсез. TMCB Production командасы белән. Китер бар, шуларың бар бит әле. әйе, 5. Әйдәгез төшерәбез. Кайсы җырга? Ник менә монда кыса төшергән материалдан бер клип ясап була. Әйе. Шәхси тормышларына да бераз кирип чыгыйк инде. Нияз, Әйе. синең малайлармы? Кызлар? Ничә кыз, ничә Малайлар да, малай? кызлар да бар. Кыз да бар. Байда бар, байда бар. 2 малай, 1 кыз? Әйе. Айратныкы инде 2 кыз. Әйдәгез егетләр, тик тормыйк, безнең әле үтәсе эшләребез бик күп. Әйдәгез, глобусларыгызны тотыгыз, маскаларыгызны тотыгыз һәм алга киттек. Ачкыч чыкты. Андый юзакларны аша беләсезме? Булдыра, менә иң авыр эш миңа эләгән инде. Шуңа күрә менә шушы ачкыч белән камнамда тырып карга әле. Тукта, башта яшем бар бит. Ана, Териле. күтәрелә. Эссе булды, әйме? Бик тә Нык эссе булды. Хава юк. Бер сәгатьлек кенә хаванда. Бер генә сәгатькә җитә торган Ләкин калган. бер шундый шат. Дөресен әйткәндә, миңа бик ошады. Балачакка кайттык. Җиңеп чыктык, менә андый күзлекләр бүләк иттеләр. Мин шундый шат. Игә кайтып балаларга бүләк итәбез. Менә шундый матур сувенирлар.
Дөресен бөтен кешегә әйтәсе килә, әгәр дә әзрәк башыгызны ватасы килә икән, ниме? Монда килеп берәр сәгать вакытыгызны үткәрә аласыз, бик кызык. Миңа бик ошады. Бик кызык, егетләр белән бик тә эссе булды. Ләкин безнең тапшыруны карагач, инде сез бөтен әйберне дә беләсез. Юк, алар бөтен серләрен дә белмәячәкләр. Без аларга әйтмичә генә калдырачакбыз. Ансы да дөрес. Менә килеп үзегез башыгызны ватып китегез. Әйе, дуслар, әлеге уенны без үттек, эссе төркеме белән үттек. Нияз, Айрат, сезгә бик зур рәхмәт. Сезгә дә зур рәхмәт. Һәм без, хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән сау булашабыз. Эссе егетләре һәм Алина. Бүгенгә шулар. Безнең ВКонтакте официаль төркемебезгә керергә һәм Инстаграмдагы аккаунтыбызга язылырга онытмагыз. Иң кайнар һәм кызыклы яңалыклар бары тик бездә. Мин исә сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.